Хайырлы көн Татарстан, хайырлы көн хөрмәтле телевизор караучылар. Бүген 19 сентябрь сишәмбе. Студияда сезне мин Эльза Ахмәтҗанова сәламлим. Тапшырубызның иҗат төркеме белән бергә шушы минутларда безнең белән булган һәрбер тамашачыга күтәренке кәеф, эшлекле көн теләп калабыз. Халык җырчысы исемен халык аңа үзе биргән. Үзе минем һәр җырым кеше гомеренең бер көне кебек, ә кеше гомеренең бер көнен дә сызып ташлап булмый дип әйтеп калдырды. Урманнарда алан, аланнарда балан, өзүп каптым әші демәдім. Нигене күрсәм дә яшәүдән безмәдем. Кайчан уздың гомерем сизмәдем. Шушы көннәрдә бакыйлыкка күчкән Татарстанның халык артисты Флюра Сөләйманованы студиябызның кунагы Татарстанның халык артисты Фердинанд Сәләхов белән бергәләп искә алырбыз. Хәерле көн исәнмесез, Фердинанд әфәнде. Хәерле көн, хәерле сәгатьләр булсын. Менә соңгы легендар шәхесләребез, соңгы легендар җырчыларыбыз китә дисәк тә бердә ялгыш булмас кебек. Бердә ялгыш түгел. Чынлап та эпоха дип әйтәбез инде, заман китә бу җырчылар белән бергә. Моң китә, чын татар аһәңе китә, чын фанатик җырчылар китә. Чөнки бу авыр шартларда яшәп, авыр шартларда эшләп, халыкка хезмәт иткән чын тугрылыклы артистлар. Соңгы вакытта без 2 югалту кичердек. Эмиль Җәләлдинов китеп барды, Флюра апа китеп барды. Менә әле Флюра апа 3 көннән көн киткәненә бик кызганыч. Әмма ләкин бу кешенең җырлары, без белән сөйләшербез. Сез бик дөрес әйттегез, халык үзе бирә дип. Чөнки бик озак еллар аңа мактаулы исемнәрне дә бирмәгәннәр. Чөнки махсус музыкаль белемнәре юк. Ул самородок дип әйтәбез. Инде халык арасыннан чыккан, халык аны үзе үстергән, халыкның үзе кебек халыкчан җырлый һәм 20 ничә елдан соң Габдулла Тукай исемендәге Дәүләт филармониясенә Кадим Назирович Нуруллин килгәннән соң нишләп моның исеме юк дип ул шушы эшкә алынып аңа мактаулысы халык артисты исемен тәкъдим итеп ул исем бирелде. Чөнки монда да инде халык дәгъвасы бар иде. Нишләп ул халык артисты түгел. Чынлап та җырчыны халык үзе эзләп таба, үзе барлый, үзе үстерә һәм үзе күңелендә саклый. Җыр белү гадәте дип үзе турында әйтә торган булган Флюра апа, име? Менә бу инде үзенең феноменаль музыкаль хәтер турында әйткәндә, безнең телевидениедә Фердинанд әфәнде уникаль кадрлар саклана. Флюра апаның иң соңгы интервьюларының берсе, без менә тамашачыларга беренче тапкыр аны тәкъдим итәбез, бергәләп карап китик әле шуны. Мин кичкенә вакытта, мин авылда вакытта әйтик, урамда теләсә кем мине туктатып җырлатадыр. Урамда әйтик, урамнан барасың, карале Флюра, син уже хуш авылымны җырлыйсың икән. Хуш авылымны җырлап күрсәт әле. Какой хуш авылымның ул вакытта мин әле только припевны гына беләм. Җырлый алам, ә башын җырлый белмим. Припевны хуш авылым сау бул. Припевны гына җырлап барбыр җырлап күрсәтәдер. Именно шул нишлисең? Авыл кешеләре, безнең авыл кешеләре әйтгәндә, минем репертуарны беләләр инде, нәрсә булса да инде, кайсысы булса да. Җырларны белү гадәте миндә иде инде ул. Бөтенесе менә общий кай вакытта кайбер кешеләр белән чыгасың, менә операторлар белән дә, ниләр белән дә берәр җирдә мин сүзләремне унытканмын, сүзләрен белмим мин дип башласалар, тукта, хәзер монда Флюра апа монда хәзер әйтә. Чын татар хатын-кызларына хас булган менә шундый тыйнаклык, миңа калса аңа хас. Тормышта да шулай идеме? Шулай иде, чынлап та аның җырлавы, аның тавышы чиста, яңгырашы чиста, һәм аның җаны да чиста иде. Ул бик тыйнак, беркайчан да үзен алга чыгарып күрсәтми торган, аның үзен шул вакытта үзен бәясендә белә иде ул, үзен бәясендә белә иде. Үзен кыйсытлар булды, әлбәттә булган инде, мин аның кайбер әрләренә шаһид. Ул бер вакытта чәчрәп чыгып, үзен якларга, үзенең дөрестлеген, хаклыгын һәр вакытта да үзенең җыры иҗаты белән исбатлап килде ул.
Әмінә ең тамашашы көңіліне кіріп қалған жыры бит инде аның әнейме жыры шулай бит. Визит карточкасы, қайтқан Қайырбек сүзләріне Қалдаяков музыкасы әнейме жыры. Шыннан да ол шул қадар аны татар хатын қызына әниләребезгә гимн дип әйтсәк тә була инде бүгенге көндә. Ул елларда неге Экрам Даутовның әниме хат Илһам Шакиров башкаруында яңгыраган бердән-бер җыр әниләргә булган мәдхия. Икенче хатын-кыз авазыннан менә шушы Казакъстаннан кайткан тәрҗемә җыр, аны Усман абый радио комитетта эшләүче Усман абый сез беләсез инде тәрҗемә иткән һәм Флёр Сөләйманова аны халыкка бер җырлаудан кертеп киткән һәм менә инде 60 ел җырлана торган җырларның берсе. Бу феноменальный әйбер. Һәм һәр вакытта да әле бу җырдан да көчле җыр чыккан юк дип әйтергә була. Һәр көнне аналарга багышланган бер җыр туып тыртады. Сүзләре дә шул кадәр мәгънәле тәрҗемә ителгән, искиткеч. Анарында тавыш. Тыңлап китик әле без аны әзрәк. Гармунчыларга гына кушылып җырлый торган шундый гадәт булган, име фонограмма дигән нәрсәләрне белмәгән бездә. Бигрәк тә Рамил абый Курамшин белән эшләргә яраткан булган. Чөнки Рамил виртуоз музыкант буларак, музыкантлардан бик күп нәрсә тора. Ничек сиңа ул аккордны бирә, ул сине ничек сизә, ул синең белән ничек бер ансамбльдә эшли ала, үзе генә баянчы булып үзен алга чыгарамы, җырчыны алга этәрәме. Аның бар инде үзенең серләре, менә Флёр апаның аның birden-bir Flora Süleymanova җырчы, Флёр Сөләйманованың халык күңеленә шулай тирән үтеп кируе, ул безнең борынгы бабаларыбыздан Флёр апага күчкән сагышлы моң. Моңның да аның үзенең табигате бар. Ул мондыйрак моң булырга мөмкин. Әлфия Абзалованың моңы үзе, аныкы шуны, аныкы моң. Моңлы ул аныкы да бар. Ул да ятим үскән. Ятимлек тә бар. Әмма ләкин менә тавышка табигатьтән Худайдан салынган сагышлы моң дигән әйбер бар. Менә Флёр апаның аның сагышлы моң. Чөнки безнең халыкка җирсү, сагышлану, ул елларда бигрәк тә чәчелгән, сибелгән татар, төрле тарафка таралганнар алар, Үзбәкстан, Казакъстан, Камчатка, Шахта. Менә шушы сагышлы моң Флёр апада ул сагыш дигән сүздә генә түгел, гомумән ул нинди дә булса бер мажорный җырларда теге күңелле җырларда да аның барбер сагышы бар. Ул тавышта, табигатьтә, ул тембрда. Шуңа күрә Флёр Сөләйманованың тавышы халык ул бер нинди дә фокуслар чыгарып, югары ноталар алып, теге без нюанслар дибез инде, бизәүләр кертеп җырламый. Халык ничек үзе җырлый табында, шул тигезлектә, шул ноталарны әкрен генә киң сулыш белән, аның сулышы бик киң табигатьтән куелган тавыш түгел ул, ясалган тавыш түгел. Шулай туган, шулай җырлый. Халык үзе дә җырлый ала. Әмма ләкин бөтен халыкта да, бөтен кешедә дә мондый сагышлы моң булмый. Ә менә аның язмышын, гомерен сагышлы дип әйтеп буламы? Ничек уйлыйсыз? Юк. Ул үз гомерен ятимлеге хакында ул һәр вакытта искә төшереп тормады. Бар безнең бик ятимнәр бар, авыр балачак белән узганнар бар. Сораганда әйтә иде әлбәттә, шушы ятимлекнең ачысы нәрсә икәнлеген ул соңыннан 4 балага әни булып килгәч күрсәтте. Менә бу 48 яшендә генә ул тормышка чыга һәм менә шулай матур хатирәләр бар аның шул турыда. Шушы ук эксклюзив интервьюдан безгә менә безнең сакланган. Карыйк. Мин 48 яшында гына Габдулхакка бардым бит 4 бала өстенә. 4 бала өстенә барды дип әйттеләр, сөйләделәр инде бик каты бер заманны. Аты югыйсә минем турда бик күп сөйләү юк бит. Сөйләүләр, нитүләр минем турда гайбәт бик бөтенләй юк дип әйтерлек почти. Шул вакытта гына әйттеләр, менә 4 бала өстенә барды, ничек булды икән дип инде. Габдулхакның тоже не иде. Аварияга эләккән самолет, ул летчик. Тоже нәрсәгә дип зәгыйфь кешегә дигән шикелле итеп инде. Инвалидка барды, 4 бала өстенә дип инде. 4 балалар, Аллага шөкер, әгәр балалар булмаса, менә кая барыр идем. Әни дип әйтәләрме диләр бит инде. Габдулхак бер сүз әйтсә, балалар запрос әйтәләр инде әгәр әйтсә. Мин әйттем инде, мин әйтәм. Әнинең бер генә буласын белсеннәр, әни дип әйтмәсеннәр кирәкми дип мин әйтмәдем. Риза булмадым. Балалар әни дип әйтмәделәр. Хәзер менә балалар, аныклар үсә башлагач кына дәвани
Bütün халык дәваны әйтә хәзер. Менә үзе әйтеп китә, минем турында имеш-мимешләр, сүзләр, гайбәтләр җирмәде дип. Yok, bulmadı. Şunlap da ol әйткәнемчә, ул чиста күңелле иде. Чөнки кешеләргә булган мөнәсәбәте, хезмәттәшләренә булган аның мөнәсәбәте, тамашачыга булган мөнәсәбәте, ул бер кайчанда беркем турында да авыр сүз әйтми иде, һәр вакытта да. Ул башкалар икән вакытта да ишетмәмешкә салышып утыра иде. Әйткәнемчә, чиста күңелле иде. Шунлап да ул менә гастрольдә эшләгән вакытта кайтып китте, Флёр Сулайманова ялгыз кеше булып. Килде 4 бала әнисе булып һәм шул вакытта Бу сезнең хәтердә? Әлбәттә ул безнең каршыда булды. Мин бит 42 ел эшлим сәхнәдә. 2 баланы, игезәк балаларны ияртеп, ул гастрольгә алып килде. Шулар белән бер постельдә йоклап, алар белән горурланып, ул аларны яратып, ул аларны бик чиксез яратты. Аннан гарип дип кешегә дип үзе әйтә инде. Бу сүзне мин беркайчан да ишетмәдем. Чөнки Габдулланың ире ул авиациядә эшләгән кеше һәм авиакатастрофадан шулай аяк белән аның зәгыйфләнеп калган. Бик чиста күңелле, бик сәнгатькә гашыйк кеше иде ул, һәм Флёр апаны бик яратты. Флёр апа белән алар бик матур яшәделәр. Балаларын да шулай үстерделәр алар. Аларның балалары да Флёр апаның әйткән сүзе бар. Без артистлар арасында сөйләшкәндә, әни дип әйтеп тә күрә алмаска мөмкиннәр, Флёр апа дип тә яратырга мөмкиннәр дип әйтте ул. Нинди матур сүзләр. Әйе, шулай диде. Һәм шулай булды да ул. Ул монда аны башкачарак әйтә язмада. Әни дип әйтеп тә күрә алмасалар, ул дагы да кыйнрак булыр иде. Ярый, соңгы көннәрендә барыбер сөенеп яшәгән, чөнки оныклары белән дәвәни дип яшәтә алган. Марат, Булат, Алсу. Бер туктамый теге шулар белән яшәде. Якын күргән, име. Да, аларны үз балалары түгел дип тә белми иде буга инде соңыннан. Шуларак булгандыр. Башта, чөнки ул балаларның туган сәгатеннән, туачак сәгатеннән белә. Ул бит аларның әниләре бит Флёр апаның иптәш кызы, дус хатыны. Алар Сара Садыйкова, Горький клубына Сара Садыйкова җитәкләгән хорга бергә йөргәннәр, бергә дус булганнар. Үлгәндә ул әйтеп тә калдырган. Менә Флёр балаларын ташламаска, Габдулхакка чыгарга дип. Ул аларны әйтми, без инде аларны беләбез ул сүзләрне, әлбәттә. Ул шул балаларга әни булып килүе һәм әни. Гомумән менә аналарга булган мәсхә эталонный җырчы ул бу очракта. Менә алдан әйтеп киттек инде әзрәгиме, халыганы үзе күтәргән биектекләргә шулай дип. Бит Флёр апаның музыкаль белеме дә булмаган. Шуңа да карамастан ул үзенең остазларын, укытучыларын күп дип санаган, аларга гомер буе рәхмәт укыган. Шулай ук менә эзе карап китик әле интервьюдан. Мин халык белән дус яшәдем дип әйтим, соң инде ничек дип әйтим. Халыкның нәрсәсе булдым инде мен, яратканы. Шул халык аркасында җырчы булып киттем бит инде мен. Югыйсә, менә Казакстаннан кайткач та ансамбльгә алып барганнар, ансамбльгә минем бит инде Казакстанда 100 километр авылдан җирдән авыл эзләп йөргәнче, үзе безнең 3 километрлык авылга барам мин, кайтам мин, нигә дип, үзебезгә Казанга кайтам дип кайттым бит инде мен. Ансамбльгә алып барганнар, юк, тавышы кичкенә дип алмадылар. Мине күп алмадылар бит, нигә концертка концертка. В общем, соңыннан гына нигә менә радиода эшли башлагач, радиодан бик күп бирә башладылар. Халык сорый, минем җырларны бирәләр радиодан. Шул вакытта инде аннан соң миңа кирәк булды инде уже филармониягә баруга. Махсус белеме юк дигән сүз бар иде безнең заманда. Җырларга махсус белеме юк, менә махсус белеме булмаса да, минем Сара Садыйкова, Усман Әлмиев, менә бөтенесе барсы да минем укытучылар ялар менә барсы да 5-6 укытучы минем, алар миңа укытучы булдылар дип әйтәм мен. Җевдәт Фәйзи искиткеч роль уйнады. Ул җырлар, менә шул фольклорның җырларны язып кайткан җырларны мин әйтәдерем инде, башкарадырым, җырлыйдырым. Флёр апа янәшәбездә инде юк, без менә аңа карыйбыз да, йөзебездән елмаю китми, име?
Менә ул нинди исемнәрне атап китте. Опера сәнгатенең нигез ташларын дип әйтәбез. Нигезендә торган Сара Садыйкова, Усман Әлмиевлар, аның минем укытучыларым дип әйтә. Ул әлбәттә шушы кешеләр аңа мәктәп булганнар. Җәүдәт Фәйзи, аның җырларын бик күп җырлаган ул, һәм радио комитетта эшләгән. Аның хәтер бик әйбәт иде, энциклопедический хәтер иде ул. Менә тыйнаклык турында кабатлап әйтик әле. Бу безгә хәзерге шушы заманда тыйнаклык җитеп бетмәгән заманда артык булмас дип уйлыйм. Үзенең йолдызлыгы хакында да, үзенең популяр, ул супер популяр булган вакытында җырчы, аның фонында бит Әлфия Абзаловалар, Фәридә Кудашевалар, Илһам Шакировлар бар, махсус белемлеләр бар анда. Анда Хайдар Бегишевлар анда, Усман Әлмиевлар, дипломлылар җырчылар бар. Шулар фонында ул үзе килеп чыгышын да тыйнаклыгы аркасында популярлыгын мин йолдыз идем дип әйтми. Ничектер халык яратты дип әкрен генә, нигетеп кенә, куркып кына тыйнаклык белән генә әйтә ул аны. Сәхнәне соңгы көннәренә кадәр шул кадәр яраткан ул, әгәр тормыш иптәше сезгә җырларга рөхсәт итмәсә, нәрсә дип әйткән булыр идегез? Мин сәхнәдән башка яши алмаган булыр идем, җавап биргән булыр идем дип әйтә. Менә 2014 елдан бирле безнең Аптылтугай исемендәге Дәүләт филармониясендә Илһамият иҗат төркеме эшләп китә. Монда сәхнәдән киткән, инде ял пенсияда булган сәнгатькәрләрнең, өлкән буын җырчыларының, анда музыкантларның концертларын оештырып, ул соңгы көненә кадәр шушы нидә булды. Мин бу концерт программаларын алып баручысы идем. Һәр вакыт мен халыкка тәкъдим итәдем. Мин бер генә сүз әйтәдем, әниемә дим, халык кычкырадыр. Сүлөр Сөләйманова дигән. Һәм инде менә безнең шулай күңелләребездә шушы әнием җыры белән, шушы тыйнаклыгы белән, йомшаклыгы белән шулай сакланыр инде ул, һәм без аны якты итеп искә алыйк әле. Менә бүгенге килеп тапшырубызга килеп, аны менә шулай искә алып утырганыгыз өчен бик зур рәхмәт, хәтерләрегез белән бүлешкәнегез өчен. Бу җырчыны зурлавыгыз гына түгел, бу гомумән халкыбызны, милләтне зурлауның бер ние. Тапшыруны без беләсезме, Фризант әфәнде, ниндидер күңеллерәк җыр белән тәмамларга булдык әле. Чөнки барыбер дә әйткәнемчә инде шулай якты булып истә калсын әле, күңелле булып истә калсын әле барыбер. Яктылык тараткан җырчы ул. Мин Эльза Әхмәтҗанова сезнең белән сау булашам. Якыннарыгызны саклагыз, һәр көннең кадерен белеп яшәгез. Исән, имин булыгыз. Кеше теләгәнен сөяр, айтырдыр там-там. Ниганы тикшерәләр, шулай тырдыр там-там. Ниганы тикшерәләр, шулай тырдыр там-там. Ай, ал бит ул, шулай тырдыр там-там. Ал кибеттә бар бит ул, шулай тырдыр там-там. Ал кибеттә бар бит ул, шулай тырдыр там-там. Үзен зурлап, кеше хурлап, айтырдыр там-там. Йөрүчеләр бар бит ул, шулай тырдыр там-там. Йөрүчеләр бар бит ул, шулай тырдыр там-там. Аклас итсә күлмәгемне, айтырдыр там-там. Кисәм итәкләре тар, шулай тырдыр там-там. Кисәм итәкләре тар, шулай тырдыр там-там. Сөйләгән кеше сөйләсен, айтырдыр там-там. Телләре талгач туктар, шулай тырдыр там-там. Телләре талгач туктар, шулай тырдыр там-там.